Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассалату вассаламу галя расулина ва галя али ва сахби әҗмәгыйн. Иннәл хәмдүлилләһи нәхмәдүһү вә нәстәгыйнүһү вә нәстәгъфирүһү вә нуъмину биһи вә нәтәвәккәлү галәйһи вә нәгъузу биллаһи мин шурури әнфусина вә мин сәйиәти әгъмалина. Мән йәһдиһиллаһ фәлә мудилля ләһ вә мә юдлилһу фәлә һадия ләһ вә нәшһәдү ән лә илаһә иллаллаһ ваһдаһу лә шәрикә ләһ вә нәшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә рәсүлүһү саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләребез, шөкерләребез, мактауларыбызны әйтеп, яраткан һәм сөйгән ахырзаман пигамбәребез Мөхәммәдкә саллаллаһу галәйһи вә сәлләм салават шәрифәләребезне ирештереп, мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, бүгенгесе дәресебездә Аллаһ Тәгаләнең тагын бер күркәм аятен карап китәбез. Аллаһ Тәгалә безгә шушы үзенең Коръән аркылы хикмәтләрен, нигъмәтләрен, бәрәкәтләрен җибәрде. Һәм инде бүгенгесе аять, ул да булса Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, Ва әхсин кәмә әхсәнәллаһу иләйк. Аллаһ Субхана ва Тәгалә бик күркәм шушы аятендә безгә әйтә, Әй адәм балалары, әй кешеләр, яки безгә кагыла, Барыбызга да кагыла. Мин сиңа ничек яхшылык эшләдем, син дә яхшылыклар эшләп яшә, ди. Шушы аятьне ничек аңларга дигәндә, әлбәттә, Коръәндә Аллаһ Субхана ва Тәгалә китерә мисаллар, китерә Аллаһ Субхана ва Тәгалә мәсьәләләр һәм риваятьләр, шушы аркылы гына без аңлый алабыз. Шуңа да Без дә сезгә бүген тормыштан хәлне сөйләп китербез. Ә бу аятьне ничек аңлап була дип. Әлхәмдүлилләһ, һәрбер Коръәннең аятен аңларга тормышның кешенең яше кирәк, халәте кирәк, хезмәте кирәк һәм һәрбер кеше үзенчә аңлый. Сезнең белән бүген без дә иншааллаһ яхшылык эшләүнең тагын бер ягын карап китербез. Ул инде, Алла бирса булыр, нур өстенә нур, яки без Аллаһ Тәгаләгә тагын бер адым, Алла бирсә, якын булыр өчен. Тормыш халәте, туганнарыбыз, бу булган хәл табиб турында. Табиб. Һәм инде һәрберебез монда хезмәт әһеле, һәрбер кеше кайда хезмәт итә, эшли. Һәм, әлбәттә, бу хәлне без үзебезне шушы урынга куеп карарга тиешбез. Һәрберебез үз урынында, арабызда табиблар булса, әйе, бу бит минем турында, минем белән шулай булган булды, яки булырга мөмкин. Кем инде икенче хезмәттә, бу бит минем белән дә шулай, шушындый хәл булды дип искә төшереп, без яхшылыкка тагын бер адым начарлыктан китеп, яхшылык эшләргә бер этәргеч булса дип, Аллаһ Тәгаләнең исеме белән, Пәйгамбәребезнең галәйһиссәләтү вәссәлам шәфәгате белән дәресебезне дәвам итәбез. Көннәрдән бер көнендә, мөхтәрәм мөселман кардәшләрем, хастаханәгә килә бер кыз бала, олы яшьтәге инде кыз, әйе, һәм әйтә, Бу элек булган хәл, ул хәзер инде хастаханә килгәч, аны бар тәртипләре, керүләре, язулары, көтүләре, талон алулары, әмма дә ләкин бу элек булган хәл, исегездә булса, без дә хастаханә килә идек, талоннар дигән әйбер юк иде, барып табибны сорыйк идек, халәтебезне, хәлебезне сөйли идек, аннан соң безне инде кайсы урыныбыз хаста, шушыны терелтергә җибәрәләр иде. Бу кыз бала да килә дә әйтә, Миңа кирәк хирург. Әбәт, әлбәттә, аңа әйтәләр, көтеп торыгыз, хәзер чакырабыз. Чакыралар. Әйе, шушы хөрмәтле үзләренең хирургларын сезне көтәләр. Кем, туганмы, кемме, нәрсәме көтәләр? Чыга да, һәм бу кыз бала үзенең халәтен сөйли. Һәм әйтә, гафу итегез диеп, күзләреннән яшьләр чыгып, үзенең тормышын сөйли. Мин, ди, бер җегеткә ышанып йөрдем. Ул инде без бергә бәхетле булабыз, гаилә корабыз, безне шушындый урыннар булачак дип әйткәч, ышандым. Әти-әнигә барып танышабыз, кул сорый, гаилә корабыз, балалар була дип әйткәч, балага уздым, ди. Бер ай шушылай мине йөртте, икенче, өченче, менә хәзер инде корсакларым күренә башлагач, ул гафу ит инде мине дип китеп барды, миндән өметем булмасын диеп. Һәм мин өйгә дә кайтырга, әти-әнинең дә күзенә кайтырга оялам. Шуңа да мин монда килдем, бу баланы төшерегез, дип табибка әйтә. Һәм бу табиб, әлбәттә, кызып китә һәм әйтә, Үскәнем, мин монда гомер буе Аллаһ рәхмәте белән, әлбәттә, Аллаһ рәхмәте белән кешенең җанын саклап алып калырга тырышам. Гомер буе. Ә син миңа әйтәсең, шушы җанны булдырмаска дип. Теге кыз бала ана бетермиме, яки инде дулкынланып, мин булган акчаны да җыеп алып килдем бит, менә нәрсә бар, җитмәсә тагын алып килермен, дип әйтә. Әлбәттә, табиб тагын да кызып китеп, ачуланып, нәрсә син монда сөйлисең дип, борылып китеп бара һәм менә шушындый бер мизгелдә үзе белән булган хәл искә төшә. Һәм шушындый күңелендә, йөрәгендә бер җөмлә искә төшә, элекке вакытта дин әһеле әйткән сүз. Шушындый сүз бар. Бик күркәм, моны безгә ассызыклап үтеп, аңнап, йөрәгебезгә төшереп, халәтебезгә кертеп, тормышыбызда ашырсак, бик яхшы булыр иде, мөхтәрәм кардәшләрем. Дин әһеле аңа әйткән була, ун ел элек шундый сүз. Аллаһ Тәгаләгә гөнаһтан тыелып кына якын килеп булмый. Әлбәттә, якын киләбез, ләкин якын ук килеп булмый, гөнаһтан гына тыелып. Яхшылык эшләргә мөмкинчелек була торып та яхшылык эшләмәсәң, менә бу да Аллаһ Тәгаләдән ерагайта. Дип искә төшерә шушы җөмләне. Тагын бер мәртәбә әйтәм, безнең дә истә калсын өчен, гөнаһтан тыелып торып кына Аллаһ Тәгаләгә якын килеп бетеп булмый. Ә яхшылык эшләргә мөмкинчелек була торып та, менә сиңа бер кеше килде, син ярдәм сорады, синең мөмкинчелегең бар, сүз беләнме, табиб булсаң, кул беләнме, киңәш беләнме ярдәм итәргә һәм син шушы ярдәм кулын сузмасаң да, ул да Аллаһ Тәгаләдән ерагайта. Дигән сүз бу табибның күңеленә килде, борылды. Караса инде теге кыз бала инде утырып, җылап, ап-ак булып беткән һәм әйтә, Болай эшләйбез, сеңлекәш, менә мин хәзер операциягә керәм. Тиз генә монда сөйләшергә чыккан идем. Син мине көтеп тор, бер җигә дә китмә. Чыккач, мин синең шушы хәлеңне чишермен. Әйе, син авыр хәлдә. Шушы Аллаһ рәхмәте белән хәлеңне чишермен, дип кереп китә. Монда да туганнарыбыз ассызыклап үтәсем килә. Кешене тәнкыйтьләү бик җиңел. Кешегә бәяү бирү бик җиңел. Кешене гөнаһ нинди күп икәнен үлчәү бик җиңел. Кеше шушы гөнаһ, нинди генә гөнаһ кылсак та, аңа син шушындый гөнаһлы дип әйтү бик җиңел, ләкин безнең бабайларыбыз, әбиләребез нәрсә дип әйткән? Безнең элекке дин әһелләребез нәрсә дип әйткән? Мин кеше гөнаһасын үлчи алмыйм. Чөнки минем әле үземнең гөнаһаны үлчи торган үлчәү дә юк. Мин үземнең гөнаһаны үлчи алмагач, минем үлчәү булмагач, ничек инде мин кешенең гөнаһасын үлчим? Аңлашылдымы? Яки. үзебезнең гөнаһаны үлчи алмыйбыз. Үзебезнең кимчелекне күрмибез. Ә кешенекен күреп, үлчәргә ашыгабыз, ә үлчәү юк бит. Нинди үлчәү белән үлчибез соң? Шуңа да бу шушы мәсьәлә. Китәбез, бу табиб кереп киттем, кешене шифаландырырга, үзенең язылган авыруны кабул итергә һәм үзем белән ун ел элек булган хәл искә төште, ди. Ун ел элек шушы хезмәттә күптән хезмәт итеп, хирург кеше операция эшләгәндә, минем өстәлемдә бер кешене коткара алмадым, җан тәслим чыкты, тәненнән җаны чыкты. Һәм шушы халәт миңа бик каты йөрәккә казалды. Шушы көннән кайттым да, Мин кешенең коткара алмадым. Мин, минем аркада, минем кулым аркасында бу дөньядан бер кеше китеп барды. Мин гаепле дип үземне үкенә-үкенә, күңелне тырмый-тырмый, шайтан суын алдым, ди. Хәмер алып кулландым, ди. Бер көн, ике көн, бер атна дуслар килде, хезмәткәрләр килде. Нәрсә эшлисең син? Син ак алтын куллы кеше. Син безгә кирәк, син авырула кирәк дип әйтсә дә, юк, менә мин шушындый гөнаһ эшләдем, мин шушы гөнаһны күтәрә алмыйм, Мин дөньяда иң әшәке кеше дип, күпме үткәндер, истә түгел, берсенә тыңламадым, ләкин бер дустым әйткән сүз керде күңелгә барыбер. Бу инде барыбер Аллаһ та рәхмәте белән һәм әйтте, әйдә әле сине өшкертеп алып кайтыйк әле. Шушындый, шушындый җирдә бер дин әһеле бар, Кеше барып, шифа алып кайта, Аллаһ рәхмәте белән, әйдә әле барыйк әле дип әйтеп, шушы дустым миннән китсен инде дип, ярар инде дип, барып кайттым. Әле анда барганда үзем дә, ярар инде, менә шушы дустым әйткән өчен генә барыйм әле дип бардым ди. Барсак, кердек, кабул итте, халәтемне сөйләдем. Һәм ике җөмләдән соң мин икенче кеше булып чыктым, ди. Беренчедән, ул әйтте, ди, шушы дин әһеле, гөнаһ, гөнаһ кылмау яки бер эш эшләп гөнаһ кылсаң, әйе, тәүбәгә килергә кирәк, ләкин икенче ягы бар, улым, Яхшылык эшли алып та яхшылык эшләмәсәң, ул да гөнаһ бит. Аның турында уйланмадыңмы соң дигәч, нәрсә әйтәсең килә? Син ничә көннәр буе, ничә атналар буе шушы гөнаһ турында уйлап, хезмәткә, эшкә чыкмыенча, ничә кешегә операция эшләмәдең, күпме кеше чиратта басып тора, сиңа операция язылган кешеләр, Шуларга син яхшылык эшли ала идең, эшләмәдең, ә ул гөнаһны кая куясың дигәч, күңелгә керде ди, чынлап та. Ә бит әле ничә кешене коткара ала идем, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, кара әле, менә бу сүзне миңа берсе дә әйтмәде. Яхшылык эшли аласың, мөмкинчелегең бар, форсат бар, гыйлемең бар, Кулыннан килә, менә шушыны эшлә. Икенчесе, ул әйтте, ди, бу кешегә, менә син сөйләгән кешегә, тәненнән җан чыккан кешегә, син операция эшләмәсәң, ул исән калар идеме? Юк, калмас иде. Шуңа эшләдек. Һәм ул дин әһеле әйтте, ди табиб, җан чыгу, ул Аллаһ телән тора. Аллаһ теле язгач, Син эшләсәң дә, эшләмәсәң дә, аның җаны чыккан. Син Аллаһ хөкеменә кермә, син үзеңнән нәрсә булдырадың, эшләдең, эшләдем. Калганы барсы да Аллаһ хөкеменнән. Дигәч, шушы ике җөмлә кире мине бу хастаханәгә кире кайтарды һәм мин Күңелем тынычлап, хәмердән тыелып, кире эшкә чыгып, ун ел буе һаман да шушы хезмәтемне дәвам итәм, дип искә төшереп, Аның да авыр чагында шушы җылы сүз авырлыктан чыгарды, яки кризистан дип әйтәбез инде, күңелендә бик авыр булган хәлне. Һәм шушы сүз исендә калды, яхшылык эшләргә мөмкинчелек була торып та эшләмәсәң, Аллаһ Тәгаләдән ерайгайсың дип. Шушылай иттереп чыккач, бу табиб килә теге кыз балага һәм әйтә, Син нәрсә, теге җегет ташладымы? Ташлады. Аһа, әти-әни белмиме? Белми әле. Авырлы икән, бернәрсә белми. Безнең максат Аллаһ хакы өчен һәрбер җан өчен көрәшү, шуңа да мин сиңа әйтәм, балам, яки балам дип инде, әйе, анда яше әйтелми. Мин синнән кулыңны сорасам, миңа кияүгә чыгасыңмы? Дип, уйлап кына карагыз. Теге кызны, син гөнаһ эшләгәнсең, син зина эшләгәнсең, синең гөнаһың шуның хәтлек, тола хәтлек дип үлчәмәгән, ә бу мәсьәләне ничек чишкән? Әйе, чыгам, ди. Барып, кулын сорый. Әти-әни риза була. Һәм бу гаиләдә шушы бала туа. Ул балага Суфия дип исем куша. Һәм шушы бала әтисе кырында үскәннән бирле ярдәм итеп торып, бик яхшы алтын куллы табибә яки ул да врач булып хезмәт итә торган кешеләргә Аллаһ рәхмәте белән файда китерә торган кешеләр булып чыга. Шуңа да, мөхтәрәм мөселман кардәшләрем, тагын бер мәртәбә Аллаһы Тәгаләнең шушы аятен искә төшерәм, Аллаһ Тәгалә әйтә барыбызга да, миңа да, сезгә дә, барыбызга да әйтә Аллаһ Тәгалә, Ва әхсин кәмә әхсәнәллаһ иләйк. Менә Аллаһ Тәгалә сиңа яхшылык эшләдеме? Менә син дә шушы яхшылыкларны дәвам ит. Яхшылык эшләргә, мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, форсат бик күп. Аның берсен генә әйтәм дә, без инде шушы вәгазебезне иншаллаһ тәмамларбыз. Әгәр дә кем дә кем яхшылык эшләүне нәрсә икән белмәсә, әгәр дә кем дә кем яхшылыкны берәр нинди матди байлык белән генә бәйләсә, юк. Менә бу табиб та, әйе, ничек итеп ярдәм итә. Менә безнең мәчетнең янында бар тора торган урыннарыбыз, квартиралар. Анда безнең бар күршедә Нурия апа. Шушы Нурия апабыз, ул да булса 41 нче елгы Нурия апабыз. 22 нче июньдә туган Нурия апабыз. Шушы елны, шушы көндә туган апабыз бездә, безнең җирлектә шушы авыру килеп чыккач, бик урамнарда йөреп йөрергә ярамагач, тыелгач, шушындый вакытлар булды бит инде, авыру килеп, бик каты менә шулай итеп инде Аллаһтан бер рәхмәте булды. Юллар ачылгач, мәчеткә чыгып сөйләшеп утырганда, үзе мәчеткә килде, Аллаһка шөкер, аяк өстендә ул, Аллаһ Тәгалә аңа аларга шифа бирсен, аңа һәм барыгызга да, барыбызга да Алла бирсә, тәннәребезгә, җаннарыбызга. Нурия апа, сез шушы көннәрдә, шушы вакытта нәрсә эшләдегез соң? Бөтен кеше өйдә утырганда, бер авылдан икенчегә эшкә чыга ярамаганда, сез нәрсә эшләдегез соң дип сорагач, ул әйтте, Эй, хәзрәт, бер тик торган булмады. Мин ди, әйе, менә шул квартиралар, бик күп подъездлар, кеше күп, барыбер аша эчә. Мин чыгып, ди, шушы үзебезнең ишек алдыннан, квартираның ишек алдыннан, анда бик күп квартира, бик күп йортлар, бик күп кеше, идәндә ыргытып калдырган көн саен чыгып, эпи кисәкләрен җыеп йөрдем, ди. Игътибар итсәгез, хәзер без үскәндә юк иде ул. Без үскәндә ашаган вакытта төшеп китсә, аны алып куймаенча ашауны дәвам итү юк иде. Менә хәзер инде күрәбез, урамда эпи кисәкләре ята. Менә ул да бер алабызмы, юкмы, үзебезгә бәя, кешегә бәя бирмибез. Менә үзең син аласыңмы соң күргәч? Алып куясыңмы? Ярар. Нурия апа әйтә, шушыларны җыеп йөреп, өйгә алып кереп, духовкада киптереп, Кипкән шушы ипиләрне кулым белән уып, зекерләрен әйтә-әйтә, ап чыгып, Кошларны ашаттым, аларга да ризык кирәк бит, ди. Вә әхсину. Яхшылык эшләгез. Җәмәгать, яхшылыклар эшләп яшик, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә шушындый мөмкинчелек бирсә, ә Аллаһ Тәгалә безгә биреп тора, аны күрә белү, ишетә белү, ярдәм итә белү, Ул инде шушындый тәҗрибәдән тора. Шушы дәресләребез, вәгазьләребезнең дә инде сәбәбе, әгәр дә кем дә кем аятьләрне аңлый алмаса, хәдисләрне аңлый алмаса, динне дөрес аңлый алмаса, вәгазь итеп сөйли-сөйли, тормышка шушы изгелекләребезне, яхшылыкларыбызны ашырып, тормышка чыгарып, кешегә бәя бирмичә, кешегә бәя бирсәк, яхшы гына бәя биреп, ә кимчелек карасак, үзебездә генә күрә белеп, менә шушы күбрәк изгелектә булырга, үзебез иманлы яхшы кеше булып, калганнарда яхшылык күреп һәм адәм балаларны яратып, Аллаһ Тәгаләне яратып, табигатьләрне, әйткәнебезчә, кошларны яратып, күлләрне, урманнарны чиста тотып, яхшы иманлы кеше булып, бу тормышта бу дөнья бәхетен күрергә һәм ахирәттә дә Аллаһ рәхмәтенә иман белән күчеп, анда да бәхетле булырга шушы дәресләребез, вәгазьләребез сәбәпчеләрдән булса иде.